Бер шимбә көнне Гайса иген кырлары аша үтеп бара иде. Ашыккан шәкертләре башаклар өзеп ашый башладылар. Фарисилар моны күреп Гайсәгә: "Кара, шәкертләрең шимбә көнне эшләргә ярамаганны эшлиләр" дип әйттеләр. Давыд һәм юлдашлары ашыккач, аның нәрсә эшләгәне хакында укыганыгыз булмадымы? Ул изге йортка кереп, Аллаһка багышланган икмәкләрне ашаган, аларны исә һич кемгә, ни аның үзенә, ни кешеләренә, руханилардан башка һич кемгә дә ашарга рөхсәт ителмәгән дип җавап кайтарды Гайса. Аллаһ йортында руханиларның шимбә көн канунын бузуларын, әмма моның аларга гаепкә саналмавын канун китабынан укымадыгызмы әллә? Сезгә әйтәм, монда Аллаһ йортына караганда биегрәге бар. Әгәр сез Аллаһның "Мин корбаннар түгел, рәхим шәфкать телим" дигән сүзләренең мәгънәсен аңласагыз, гаепсезләрне хөкем итмәс идегез. Адәм угылы шимбә көннең хуҗасы. Гайсәнең кулы кырышкан кешене савыктыруы. Аннан китеп, Гайса гыйбадәтханәгә килде. Анда кулы кырышкан бер кеше бар иде. Шимбә көнне савыктыру рөхсәт ителәме дип сорадылар кайберләре Гайсәдән. Чынлыкта исә алар Гайсәне гаепләргә сәбәп эзлиләр иде. Арагыздагы берәүнең бердән-бер сарыгы булып, ул сарык шимбә көнне чыкырга егылып төшсә, аны чыгармас иде микән диде Гайса. Кеше исә сарыктан күпкә кадерлерәк бит. Шулай булгач, шимбә көнне яхшылык эшләү рөхсәт ителә. Шуннан соң ул теге кешегә "Кулыңны суз" диде. Ул кулын сузды һәм кулы савыкты. Икенчесе кебек үк исән булды. Фарисилар исә гыйбадәтханәдән китеп, Гайсәне ничек һәлак итү хакында бергәләшеп киңәш кордылар. Гайса бу хакта белеп аннан китте. Артыннан күп халык иярде. Ул авыруларның барысын да савыктырды. Әмма үзенең кем булуы хакында бер кемгә дә сөйләмәскә кушты. Бу вакыйгалар Ишагия пәйгамбәр аша әйтелгән сүзләр гамәлгә ашсын өчен булды. Менә үзем сайлап алган хезмәтче, минем сөеклем, җанымның шатлыгы. Мин аны рухым белән сугарырмын. Һәм ул халыкларга гадел хөкемне игълан итәр. Ул бәхәсләшмәс, кычкырмас, урамнарда тавышын һич кем ишетмәс. Гаделлекне җиңүгә ирештергәнче, чатнаган камышны сындырып төшермәс. Пыскып яткан филтәне сүндермәс. Халыклар аның исеменә өмет багларлар. Гайса һәм Билзебул. Аннары Гайса янына җин кагылган кешене китерделәр. Ул сукыр һәм телсез иде. Гайса аны савыктырды һәм ул сөйләшә, күрә башлады. Кешеләр шаккаттылар һәм Давыд угылы була аламы ул дип сорадылар бер-берсеннән. Моны фарисилар ишетеп, җиннәр башлыгы Билзебул ярдәм белән генә ул җиннәрне куып чыгара диделәр. Гайса аларның уйларын белеп, үз эчендә бүлгәләнгән һәр патшалык җимерелер. Шулай ук үз эчендә бүлгәләнгән шәһәр яки гаилә дә таркалыр. Әгәр шайтанны куып чыгара икән, димәк үз-үзенә каршы көрәшә. Аның патшалыгы ничек сакланып калыр икән? Инде мин Билзебул ярдәме белән җиннәрне куып чыгарам икән, иярченнәрегез кем ярдәмендә куып чыгарасын? Шул сәбәпле алар сезнең хөкемчегез булыр. Инде мин Аллаһ рухы белән җиннәрне куып чыгарам икән, димәк сезгә Аллаһы патшалыгы инде килеп җитте дигән сүз диде. Кем көчле кешенең өенә кереп, аның малын талар икән? Башта ул аны бәйләп куярга тиеш. Бәйләсә генә ул аның өен талап чыга алыр.
Минем яклы булмаган миңа каршы дигән сүз. Кем минем белән җыймый, ул тарката. Шуңа күрә мин сезгә әйтәм, кешеләрнең бөтен гөнаһлары һәм көферлеге кичерелер, әмма Аллаһ рухына каршы көферләнү кичерелмәс. Әдәм угылына каршы берәр нәрсә әйтүче кичерелер, әмма изге рухка каршы берәр нәрсә әйтүче хәзерге заманда да, киләчәктә дә кичерелмәс. Җимешенә карап агачы беленә. Яхшы җимеш китерер өчен агачның яхшы булуы кирәк. Әгәр агач начар икән, җимешләре дә начар булыр. Җимешенә карап агачы беленә. Йылан тукымы, явыз була торып сез ничек яхшы сөйләшә аласыз? Кеше күңеленнән нәрсә ташыса, телендә дә шул була. Яхшы кеше үзенең яхшылык хәзинәсеннән яхшылык чыгара, явыз кешенең явызлык хәзинәсеннән явызлык саркый. Сезгә әйтәм, әйтелгән һәр буш сүз өчен кешеләр кыямәт көнендә хисап тотачак. Әйткән сүзләреңә карап сине акларлар, әйткән сүзләреңә карап хөкем итәрләр. Шуннан соң канун белгечләре һәм фарисилар арасыннан берничәсе аңа: "Устаз, без синең берәр илаһи билге күрсәтүеңне телибез" дип әйттеләр. Ләкин Гайса аларга явыз һәм Аллаһка иман итмәүче буын билге таләп итә. Әмма аларга Юнус пәйгамбәр галәмәтеннән башка билге бирелмәс дип җавап бирде. Юнус пәйгамбәр дуң карынында 3 көн һәм 3 төн үткәргән кебек, Адәм угылы да җир куйнында 3 көн һәм 3 төн үткәрер. Ниневәлләр кыямәт көнендә бу буын кешеләре белән бергә торып, аларны гаепләрләр, чөнки алар Юнус пәйгамбәрнең вагазын ишетеп тәүбәгә килгәннәр иде. Ә мондагы Юнустан биегрәк. Көньяк патша бикәсе кыямәт көнендә бу буын кешеләре белән бергә торып аларны гаепләр, чөнки ул Сөләйман патшаның зирәк сүзләрен тыңлау өчен җир читеннән килгән булган. Ә мондагы Сөләйманнан биегрәк. Явыз рух кешедән чыкканнан соң, сусыз урыннарда үзенә сыйыныр урын эзләп йөри, әмма таба алмый. Ул элекке йортыма әйләнеп кайтыйм әле ди. Кире кайткач, ул аны кешесез, сиберелгән һәм җыештырылган хәлдә күрә. Аннары ул үзеннән дә явызрак 7 рухны яртып кайтып, алар шунда яши башлыйлар. Шуннан әлеге кешенең хәле элеккегә караганда да начарлана. Бу явыз буын белән дә шулай булыр. Гайса халыкка сөйләгәндә, анасы һәм инеләре тышта тордылар. Алар Гайса белән сөйләшергә теләделәр. Ниндидер бер кеше Гайсәгә: "Анаң белән инеләрең тышта көтеп торалар. Алар синең белән сөйләшергә телиләр" дип әйтте. Гайса исә бу кешегә: "Кем минем анам һәм туганнарым кем?" җавап бирде. Кулы белән шәкертләренә күрсәтеп, "Менә минем анам һәм туганнарым" дип дәвам итте. Күктәге атамның ихтиярын үтәүче кеше миңа ир туганым да, кыз туганым да, анам да була.